ышанасызмы юкмы, мен әлеге пішен базарына бүгін 2-ден берлі йөрим. Махсус иртә килдем, алтынны көтеп тормадым. Һәр бер менә моментны тәмен, әкрен-генә бөтен шул мөхиткә чумып, рәхәтләнеп йөрим инде. Берәр нәрсә сайлый алдыңыз үзеңә? Нәрсә сайламадыгыз дип сорарсыз бәлки. Нәрсә алдым, балаларга да алдым. Татар кызы, татар егете дигән футболкалар алдым. Иремә алга дип язылган футболка белән баш киеме алдым. Һәм үземә инде милли киемнәр алдым. Чөнки читтә яшәүче татарлар өчен мондай чаралар гына түгел, менә мондай әйберләр дә ул кичкенә генә элемент булса да, алар шул кадәр кадерле. Чөнки бәлки аны сез аңламаска да мөмкин, аны аңлар өчен чит илгә барып яшәп карарга кирәк. Шуннан соң гына мен әйтәм бит, алар икенче төрле тансык, алар безгә җитми алар. Шуны менә шушы сәгать эчендә мин әлхәмдүлилләh үземә бик күп рухи язык алдым. Татарстан өлешенә килгәндә инде ярминкәндә үзебезнең Татарстаннан кул эшмәләре шулай күрсәтелгән инде. Чит төбәкләргә килгәндә ул Саратов, Мордовия, Чувашия, Уфадан катнашучы төбәкләр. Инде күрәсез бүгенге көндә кунакларыбыз инде ул съездның шәрәфле кунаклары, делегатлар, әле менә чит ил делегатлары килде, Азербайҗан, Бакуларны каршы алдык. Матурит риваят төркеме белән шулай ук программа дәвам итә. Лектория өлешенә, ярминкә өлешенә, театраль экскурсияга, шулай ук инде концерт өлешенә кушылып китегез. Рабига апа, сезнең менә мондай матур әйберләр килгәчтен күңелгә бер генә күплек булса да шигырьдә килә әле ул. Казаннарга барам әле, барасы килеп тора. Кан хәтере, җан хәтере, кил шунда тартып тора. Казаннарга барам әле, күпне кичергән ала. Һаман да сулкылды әле, шал тарих салган яра. Казаннарга барам әле, жанымны хәвеф сара. Туган тел ята түшәктә, табылмасмы бер дәва. Милләт җыенына барам, өметләрем бер кычак, бөтен өммәтне дөрләтер, татар кабызган бишаха. Birinчидән без пешән базары аркылы шәһәребезнең гомумән шәһәрләрнең менә һәм мәдәниятнең яңа менә әлеге күргәзмә форматында да гомумән монда остаханәләр форматында аерым майданчыклар эшләп килә, концерт программасы һәм моның нигезендә әлбәттә яңа шәһәр татар мәдәниятен чагылдыру, күрсәтү, ул төрле майданчыкларның эшләве һәрбер улысына да, кешесенә дә, делегатның нинди яшенә булуга карамастан һәрберсе монда үзенең урын табала. Шунысы белән дә бик үзенчәлекле бу пешән базары һәм шунысы да без сеңдерергә уйлыйбыз безнең менә милләттәшләребезгә, монда килгән татар оешмаларына әлеге пешән базарын үткәрүнең менә шушы формасын, тәртибен күреп калып, алар үзләренең җирлекләрендә дә, төбәкләрдә дә, чит илләрдә дә менә әлеге чараларны уздырырга бер форсат булсын өчен. Алдагы елны бер килгәндә тагын бик кирәкле әйберләрне алып кайтканым, монда эксклюзив әйберләр була. Мин яратам. Шундый дизайн әйберләрен аеруча милли формада эшләнгән алкалармы, чулпылармы, түбәтәйләр.
бик саклап тотабыз biz аларны. Аннан соң эксклюзив булып кеше күзенә күрерлек итеп кай вакытта килешкән орынга тагып та чыгабыз, киеп та чыгабыз, кулланабыз, Аллага шөкер. Аннан соң инде мин орнаментлар яратам. Мәсәлән, авылга алып кайтсаң, орнаментларны балаларга үзебездә инде ясарга эшләргә тырышабыз. Әнем Сібір татар, әтем Қазан татар. Әбиім Новочеспинский районының Яңа Чаллы ауылынан Мишер татары. Қартатам Сібір татары, қартинам Сорт татар. Әмин просто татар. Менә шушындай гармонда үзреп уйнаган татарлар булганда безнең татарлар мәңге яшәячәк. Үлмәсләр. Ә менә без Себерләр менә монда бит. Томский. Нурия сенме? Нурия исектеме 91-нче құрылтайда бір келген. Марат Муликовлар исектеме Чернышевская шағырым тула. Рахмет. Исектеме Нурия. Сені 20 елдан жоқ 91. 30 ел көрмеген. Ол сорғытта мен төменде. Теге гасырда менә күргәнегез
Ustanma